Туй кеше гомерендә иң матур бәйрәмнәрнең берседер. Туйларны күпчелек җәй аена билгели. Җәй көне корылган никахларның озын гомерле дигән юрауларына ышаныпмы? Бу җәйдә дә җирлегебездә шактый туйлар булыр төсле. Шунсы сөендерә, июль айында безнең 20 пар языша дип көтелә. Бүген инде менә 10 июль көнне без 3 парыбызны тантаналы рәвештә язылыштырдык. Һәм без яшьләргә озын матур гомер, сау сәламәт балалар телибез, матур итеп яшәсеннәр һәм барыгызны да үткән гаилә бәйрәме белән чын күңелдән котлыйм. Җәйнең беренче аенда мөселмәбездә 6 пар язылышкан. Ел башыннан 25 пар балдаклар алышкан булган. Июль аенда тагын 20 пар язылышыр дип көтелә. Узган атнада 4 пар мөнәсәбәтләрен рәсми рәвештә теркәде. Бүген безнең барыбыз өчен дә безнең туганнар һәм шәхсән үзебез өчен бик зур бәйрәм. Безнең улыбыз Мулланур һәм киленебез Розалияның туе. Без аларга бәхет телибез, шатлык телибез. Ничек яшәсәң гомер үтеп китә, матур итеп яшәсеннәр. Бер-берсен хөрмәт итеп, бер-берсенә җылы матур сүзләрен кызганмыйча яшәсеннәр. Biz Яңа Ахметлар гаиләсе Муслим районына, Эгерҗе районының иң матур кызын үзебезгә хатын иттереп, үземә шулай килен иттереп төшердек. Без бик нык бәхетле, бер-беребезне яратабыз. Яшьләрнең бер-берсен яратулары күзләренә чыккан. Назлы карашларның, тәмле сүзләрнең иге-чиге юк иде төсле. Бу көнне өйләнешүчеләр якыннарыннан бик күп матур тәбрикләү сүзләре кабул итеп алды. Biz bugün Şamil белән Зөлфиянең туйларына килдек. Алар безнең дусларыбыз, якын дусларыбыз. Аларга телибез ак бәхетләр, ике якны тигез күрсеннәр, бер-берсен яратсыннар, бәбиләр алып кайтсыннар. Бәхетле булсыннар. Бүген безнең өчен ата-аналар өчен иң бәхетле көн. Бүген безнең балалар олы юл тормыш юлына аяк басалар. Бәхетле булсыннар, сәламәт булсыннар. Матур балалар үстереп, ике якның да кадерен белеп, тигез итеп, матур итеп яшәргә язсын. Безнең бүген бик бәхетле көн. Улыбыз өйләнә. Без балаларыбызга бәхет, шатлык телибез. Исән сау гына яшәсеннәр. Тигез тормыш итсеннәр, балаларын тигез карап үстерсеннәр, ике якны тигез күрсеннәр. Бәхетләре гомерлек булсын. Бу сүзне ул кызларын олы тормыш юлына озаткан һәр әти-әни күңеленнән 1000 мәртәбә кабатлагандыр мөгаен. Мендельсон маршы астында узган тантанада күзе чыланмаган, бер генә кунакта булмагандыр. Яшьләребезнең корган гаиләләре ныклы булсын. Җирлегебезгә батыр уллар, матур кызлар бүләк итсеннәр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.